Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Дөрес булмаган теләк. Бер тәкъва кеше Аллаһыдан шайтанны күрсәтүен сораган. Аның танышлары, Аллаһыдан иминлек сора, шайтанны күрсәң нишләрсең, дип сораганнар. Әмма әлеге кеше аларның сүзләренә колак салмаган һәм соравын дәвам иткән. Аллаһы Тәгалә аның болай соравына җавап итеп, шайтанны күрсәткән. Шайтанны күргән кеше аңа сугарга теләгән. Мәлгун исә Әгәр сиңа тагын 100 ел яшәү язмаган булса, мин сине, гамәлең өчен җәза буларак, һичшиксез һәлак итәр идем, дигән. Шайтанның сүзләренә алданган кеше, Минем әле озын гомер кичерәсем бар икән, шуңа күрә хәзер ни теләсәм шуны кылыйм, ә аннары тәүбә кылырмын, дип уйлаган. Бу рәвешле әлеге кеше гыйбадәтләрен калдырган, гөнаһлы гамәлләргә күчкән һәм ахыр чиктә үлгән. Нәсихәт. Бу кыйсса көчле теләкләрдән сак булырга кирәклеген аңлата, чөнки алар куркыныч булырга мөмкин. Адәм баласы Аллаһыдан иминлек сорарга һәм мәгънәсез теләкләрдән ерак булырга тиеш. Шайтанның кешене алдый торган бик күп хәйләләре бар, һәм бу кыйссадан күренгәнчә, шуларның берсе ул кешене алдау. Әгәр берәр кеше яхшы гамәл кылырга яки Аллаһының әмерен үтәргә җыенса, шайтан шунда ук аңа вәсвәсә кыла башлаганын без инде беләбез. Рухул Бәян китабыннан.